Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Неше хәлләрегез? Алхамдулилlah. Монда без мәчеткә килә алдык, килдек икән. Безне монда алып килде Аллаһ Тәгалә. Чөнки һәрбер кеше шушы мәчеткә керә алмый, бу Аллаһ Тәгаләнең йорты. Аллаһ Тәгалә үзенең йортына сойлап ала торган бәндәләрне сойлап ала, иманда китертә. Клубка бөтен кеше керә ала. Аны мәчеткә бөтен кеше керә алмый. Аны Аллаһ Тәгалә аерым сойлап алып, монда кертә. Шуның өчен без монда кирдек икән, бу Аллаһ Тәгалә безне монда кертте. Бу Аллаһ Тәгаләнең зур ниъмәте. Зур ниъмәте. Аннан да зурак ниъмәт юк. Менә бүген вагазны сөйләсе килә иде, ике төшенчә буенча инде. Беренчесе таухид дигән төшенчәсе бар, икенчесе ширк дигән төшенчәсе бар. Сез аны белмисез, бу инде ислам терминнары инде. Таухид төшенчәсе дигән сүз Аллаһ Тәгаләне бер дип таны. Ширк дигән сүз моның капма-каршысы инде. Ягъни Аллаһ Тәгалә белән тиңдәшлек кылу дигән сүз инде. Әгәр дә сорау бирсәм, мәсәлән, иң зур гынах нинди ислам диндә? Нинди зур гынах? Беләсезме? Мәсәлән, кемдер әйтә гайбәт дип, кемдер кеше үтерү дип әйтә. Но иң зур гынах Аллаһ белән рәттән кемгәдер тагын табыну. Аллаһка тиңдәш кылу дип атала инде. Аның исеме арабча була ширк. Менә исә калдыру ширк дип атала. То есть Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатын тагын кемгәдер бирү. Менә бу ширк дип атала. Беренчесе төшенчә турында сөйләсе килә таухид дигән, Аллаһ Тәгалә бер дип таны. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Фa'дам аннаһу ла илаха илляллаһ." Бел, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк. Ягъни ла илаха илляллаһ дигән төшенчә бар бит инде. Бу ислам динең асылы. Менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, ислам дине ди 5 баганадан тора ди. Иң самый биеге ла илаха илляллаһ дип, ашһаду ан ла илаха илляллаһ дип шаһадат китерү. Ашһаду анна Мухаммад расулуллаһ дип, ягъни мин шаһадат кыламын, Аллаһ Тәгаләдән башка бүтән тамана торган зат юк. Мин шаһадат кыламын, Мухаммад саллаллаху алейһи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең ишесе ди. Әгәр дә кеше чын күңелдән моңа ышанып, аны шаһадат әйтсә, кеше ислам диненә керә, кеше мусульман була. Но бу ла илаха илляллаһ кәлимәсен боза торган әйберләр бар. Ул була ширк, Аллаһ Тәгалә тиңдәшлек кылу. Ул була кафирлек. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә ышанмау, пәйгамбәргә ышанмау, андары Аллаһ Тәгалә җибәргән пәйгамбәрләргә ышанмау, китапларга ышанмау, Куръанга ышанмау, бу була кафирлек. Андары бар төшенчә шундый мунафиклык дигән, икейөзлек. Тышта мусульман, эчтә кафир. Менә бу өч иң зур гынахлар, которые диннән кешене чыгара. Истә калдырыз, беренчесе ширк, икенчесе кафирлек, өченчесе мунафиклык. Ширк Аллаһ белән тиңдәш кылу. Кафирлек ул инде ышанмау, Аллаһка ышанмау, Аллаһ Тәгаләнең китабына ышанмау, пәйгамбәргә ышанмау. Саллаллаһу алейһи ва саллям. Өченчесе мунафиклык, икейөзлек. Тышта мусульман, эчтә кафир. Именно шушы өчесен бөтенсен алсан, самый иң зурысы кайсысы була, беләсезме? Мунафиклык. Куръанда аят бар. Мунафиклар ди, икейөзлеләр ди, тамукның иң астагы дәрәҗәдә булалар ди. Ягъни ул үзенең кафирлекне яшерә, ул мунафик дип аталган икейөзлек. Но мунафикның Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте, икейөзнең ди галәмәте бар ди. Бу уже кичкенә мунафиклык. Әгәр дә сүз сөйләсә ди ялганны ди. Вагъда бирсә вагъдасында тормый ди. Әманәткә хыянат итә ди. Менә безгә нужно сакланырга шушы өч сифаттан. Ялганнан, ялган вагъда бирүдән һәм әманәткә хыянат итүдән. Менә бу тоже зур гынахлар санала инде. Әгәр дә 3 сифат була икән шушы кешедә, хотя берсе булса, ул уже
munafiqның bir галәмәте алган була. Но бу әле кичкенә munafiqлык бу кешене диннән чыгармый бу. Менә бу ялганнау һәм башка әйберләр шундый. Диннән чыгара син Аллаһ Тәгаләнең китабына ышанмаса, пәйгамбәргә ышанмаса, но тышта син мусламанлыкны күрсәтәсең. Намаз укыйсың мәсәлән. Ул вакытта син шин munafiq инде. Кичкенә munafiqлык бу диннән чыгармый, но ул зур гынах була. Әйтик, сүз сөйләсә ялганный, вәгъдәсе бирсә вәгъдәсенә тормый, өченчесе әманәткә хыянат итә. Әманәткә хыянат итү мәсәлән безгә берәр кеше бирә икән, мәсәлән 2000 сум, 3000 сум бер айга. Ну, теге для сохранения дип әйтәбез инде. Син моны 1000 сумны, 3000 сумны кайтармыйсың кире. Ул бала әманәткә хыянат иткән була. Әгәргә мәсәлән сиңа берәр сер әйтәләр икән, секрет. Син шушы секретны бөтен кешегә сөйлисең. Ул вакытта син әманәткә хыянат иткән буласың инде. Вәгъдә бирү, ялган вәгъдә бирү инде. Ягъни мәсәлән вәгъдә бирү бар, мәсәлән син вәгъдә бирәсең. Син уйлыйсың, мәсәлән мин моны эшлим дип кешегә вәгъдә бирәсең. Но килеп чыкмый. Ул вакытта монда керми бу. Син заранее алдан син беләсең, что син ул вәгъдәне үтәмисең, ул вакытта син вәгъдә биреп, вәгъдәне үтәмәгән буласың инде. Сүз сөйләгәндә ялганлыйсың икән, бу да munafiqның бер галәмәтенә керә. Тагын Аллаһ Тәгалә бер дип таны дигәндә моңа дәлил бар Коръәндә. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Кул хуаллаһу ахад". Син Аллаһ бер ди. Аллаһу самад. Аллаһ Тәгалә мәңге ди. Ләм ялид ва ләм юлад, Аллаһ Тәгалә тумады һәм тудырмады ди. Ва ләм якул лаху куфуан ахад, Аллаһ Тәгалә бер кемдә дә тиңдәш булмады ди. Менә безгә дәлил Коръән-и Кәримдә, әгәрдә бездән сорасалар, кем ул Аллаһ? Аллаһ, кул хуаллаһу ахад, син Аллаһ бер, Аллаһу самад, Аллаһ мәңге. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең башлангычы да юк, Аллаһ Тәгаләнең ахыры да юк, безнеке кебек. Ләм ялид ва ләм юлад, Аллаһ Тәгалә тумады һәм тудырмады ди. Аллаһ Тәгаләнең балалары да юк. Аллаһ Тәгаләнең әти-әнисе дә юк. Аллаһ Тәгаләнең әби бабасы да юк. Аллаһ Тәгаләнең внуклары да юк. Шуның өчен безнең динебездә ярамый әйтергә Алла бабай ди. Менә балаларга кайбер кешеләр өйрәтә бит Алла бабай ди. Аллаһ Тәгалә бабай түгел. Аллаһ Тәгалә сакаллы түгел. Ул кабутта теге кеше представлениедә Аллаһ Тәгалә кабутта анда өстә Аллаһ Тәгалә утыра. Креслода инде. Тахытта дип әйтәбез инде. Кулга тояк тоткан, озын сакаллы бабай, анан нур чыга, безгә карап утыра. Ул дөрес представление түгел. Аллаһ Тәгалә андый түгел. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Лейса камисихи шайъун", Аллаһ Тәгалә бер нәрсәгә дә ошамаган, Аллаһ Тәгаләгә дә бер кем дә ошамаган, бер нәрсә ошамаган. Ягъни без төштә күрсәк Аллаһ Тәгаләне, ул Аллаһ Тәгалә булмый. Аллаһ Тәгалә бу дөньяда күреп булмый. Без Аллаһны күрә алабыз кайда гына, иҗмакта гына. Кыямәт көндә иншаллаһ. Иҗмакка кергәч иң зур рәхәтлек була Аллаһ Тәгаләне күрү, аны белән сөйләшү. Менә бу таухид дип атала төшенчә, Аллаһ Тәгаләне бер дип таны. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә бар: "Абширу ва баширу мен вараакум аннакум ман шахида ан ла илаха иллаллаһ садиқан бика дахала джаннah". Сезгә сөенечле хәбәр бирәм ди. Siz de үзегездән сон килгәннәргә сөенеч бирегез ди. Кем дә кем Аллаһтан башка илаһ юк дигән сүзенә тугрылыклы булган хәлдә шаһадат китерсә, ул кеше иҗмакка керә ди. Ягъни әйтик инде, ислам диненең самый зур өлеше, самый өстәге ул ла илаха иллаллаһ дип әйтү. Кем дә кем ла илаха иллаллаһ әйтә, шин күңелдән Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бу иҗмакка керә ди. Но иҗмакка керә ничек? Әгәр дә аның гынахлары бар икән, Аллаһ Тәгалә может наказать итәргә кабердә. Мәсәлән, ла илаха иллаллаһ әйтте, намаз укымый мәсәлән. Кабердә может наказание бирергә. Ла илаха иллаллаһ әйтте, но зина кыла, хамыр ишә. Кабердә, кыямәт көндә тамукта может наказать Аллаһ Тәгалә. Андары гынахлар чистарынгач кына, янып беткәч кенә, андары иҗмакка керә иншаллаһ. Но ничә анда миллион ел яна, без аны белмибез инде. Аллаһ үзе генә белә. Лучше зур гынахлардан да сакланырга кирәк дигән инде.
Но кемнең бер тузан бер теге булса да, ла илаха иллаллах булса, кыямәт көндә килсә, шуны белән күпмедер гунахлары арткылы янып, ул бар җмәкка керә. Менә кыямәт көндә шундый кешене алып килерләр. Ул тау гунахлар булыр аның. То есть гунахлар бик күп. Аллаһ Тәгалә каршына бастырырлар аны. Аллаһ Тәгалә моңар сорау бирер инде. Синнән берәйнең изгелеге юкмы сонда? Тегесе бит инде бик күп гунахлар, бу уже все, бу уже тамакка барырга җыена. Теге карый, монда карый да юк ди, минем бернинди изгелек юк дип әйтә. Янда әйтерләр, зато бездә бар ди. Теге аптыра, кем нәрсә микән бу? Аңар китерәләр бер кыяга, сонда ла илаха иллаллах язылган, ул дөньяда ла илаха иллаллах чын күңелдән әйткән булган, ихлас күңел белән инде. И теге кеше әйтер, нәрсә ул ди по отношению моим грехам, то есть минем гунахка караганда ни ди ул? Аны нинди весы? Куярлар аның тау гунахларын бер якка үчәүнең, ла илаха иллаллахны куялар икенче тәнинкәгә. Ла илаха иллаллах дигән сүз бөтен гунахларны баса. Чөнки ла илаха иллаллах сүзен бер нәрсә дә баса алмый дигән. Ул үчәүдә бик авыр. Шуның өчен безгә, үзебезгә чын күңелдән еш әйтеп йөрә кирәк ла илаха иллаллахны. Аны даже Пәйгамбәр саллаллаһу сүннәтендә бар, иртәнге, кичке зикрләр, ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла, лакул мульку лакул хамду ва хуа ала кулли шайин кадир дип әйтү. Кемдә кем иртә белән шушы зикрне әйтә диде, Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте. Иртә белән түгел, вообще 100 тапкыр әйтә. Аның дие савап языла 10 кылны азат иткән кебек дие. 10 кылны азат иткән кебек савап языла ди. 100 изгелек языла ди, 100 гынах кичерелә ди. 2 көн буе шайтаннан саклана ди. Менә практикада шундый случай булганы бар. Кайбер кешегә бит инде җин керә эченә. Җинни кешеләр була, сихер дә керә. И бер кешегә барган им шкөргә. Шкөргә бардым, Кур'ан укыйм, шкөрәм, сизәм, что içinde җин бар. Тегесе җилап җибәрде инде. Әйтәм, әйтәле, менә шушы ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла, лакул мульку лакул хамду ва хуа ала кулли шайин кадир, 100 мәртәбә укып карыйк әле. Бергә укый башладык, ул әле аны бик белми, потому что ул диндә түгел. Көчкәчә укый. 30-га хәтле җиттек, бу пешеп бетте, тирләп бетте, дальше бара алмый. Моның içindәге булган җин теге бирми укырга. Көчкәчә 30-га хәтле җиттек инде. Yani kimdə kim la ilahe illallah vahdehu la şerike la менә шушы 100 мәртәбә көненә укый, менә шушы көндә аңар защита була икән шайтаннардан, җиннәрдән. Шушы көндә моңар сихер керми. Шушы көндә моңар җиннәр, шайтаннар керми. Икенче көнне укыса, икенче көнне дә керми, өченче көнне укыса, өченче көнне дә керми. Менә Аллаһ Тәгалә моңар теге защита бирә инде. Менә бу ла илаха иллаллах турында сүз барды. Андары Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш тоту дигән. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Ва абудуллаһ ва ла тушрику бихи шай'a." Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылыгыз ди. Но Аллаһ Тәгаләгә ширк кылмагыз ди. Тиңдәш кылмагыз ди. Ширк турында да ши барыр әле. Мәсәлән, нинди ширк нәрсәләр бар соң? Күп алар дөньяда. Алабыз христиан дине. Анда нинди ширк әйбере бар, беләсезме? Анда алар табыналар Аллаһка гына түгел. Нәрсә дип әйтәләр алар? Ва имя Отца, Сына и Святого Духа дип. Без әйтәбез бисмиллаһир-рахманир-рахим, с именем Аллаха, милосердного. Алар с именем Отца, во имя Отца, Сына и Святого Духа. Нәрсә дигән сүз бу? Они имеют в виду Отца дигән сүз Аллаһ. Аллаһны. Сына имеет в виду кем? Гайса пәйгамбәр. Иисус дип әйтәләр. Святой Дух это ангел, фәрештә, Җибраил фәрештә. И алар Аллаһ Тәгаләнең табигатына
биргәннәр, табигатын, Аллаһның табигатын биргәннәр Гайса пәйгамбәргә, Җибрил фәрештәгә. Алар напрямую Аллаһка мөрәҗәгать итмиләр, Гайса пәйгамбәр аркылы итәләр. Алар Аллаһка гына табылмыйлар, Гайса пәйгамбәргә дә табыналар. Алар уйлыйлар, Гайса ул Аллаһның улы ди. Бу ялгыш, бу зур хата. Аллаһ Тәгалә аларга да ислам дине җибәргән, Гайса пәйгамбәрне дә җибәргән. Гайса пәйгамбәр ул христиан булмады. Ул мусульман булды. Ул чакырмады миңа гыйбадәт кылыгыз дип, ул чакырды Аллаһка гына табынгыз дип, Аллаһ кына бер ди. Нандары ул Гайса пәйгамбәр бу дөньядан киткәч, ничәдер 100 еллар үткәч, халык дингә яңалык кертә башлый. Аллаһның улы Гайса пәйгамбәр Аллаһның улы әйтә башлыйлар, яңа табына башлыйлар. Шуның бер Аллаһ Тәгалә, то есть Аллаһка ширк кылалар. Андары дөньяда бар мәҗүси дине. Мәҗүси дине ул утка табыну. Бүген көндә ул бар бугай мариларда, утмуртларда бар дип беләм яны. То есть утка табыналар. Андары бар бүген көндә сынымнарга, путларга табыну, идолларга. Ул Кытайда да бар, ул Индияда да бар. Буддага табыналар, Будданың сыным ясап, шуңар табыналар. Бу була иң зур гынах. Буддага да ярамый табына, Гайса пәйгамбәргә дә ярамый табына. Кемгә генә ярый? Аллаһка гына. Ни өчен ярамый, беләсезме? Менә сезгә шундый мисал китерәм. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Әнигезне дейсезне дейме? Ана үзенең шиндә авырлык белән йөртте ди. 2 ел имезү ди. 2 ел имезү ди. Шуның өчен ди, миңа рәхмәтле булыгыз ди. Һәм әнигә дә рәхмәтле булыгыз ди." Коръән-и Кәримдә шундый аят бар. Ана кеше балага узгач, без беләбез, бала анадан как бы донор килеп чыга идеме? Ана кеше донор балага. Әни кешедән шушы бала бөтен үзенә нәрсә кирәкле матдәләр үзенә ала. Витаминнар буламы, һәм башка әйберләр үзенә ала. Ана кешедән алгач, ана кеше загыйф була. Физик яктан да загыйф, мораль яктан да загыйф. То есть легко ранимый була инде бу. Бу баланы үзенең 9 ай йөрткәндә авырлык белән йөртә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Авырлык. Андары авырлык белән алып кайта ди. Ул гына түгел, 2 ел имезә ди. Ул гына түгел әле, баланы имезгәннән соң әле күпме аның белән авырлыклар түзә, күпме авырта икән, айны өчен кайгыра. Аны киендерә, аны өчен ризык өчен кайгыра. Тәрбияли. Андары шушы бала үскәч, 18 яшь тулгачмы, 20 яшь тулгачмы, әти әнине рәнҗетә башлый икән. Бу гаделлеме или гаделсезлекме? Гаделсезлек, шулай бит. Кашан әти әни күпме кирем кертте үзенең баласына? Күпме кирем кертте? Бала бит бер нәрсә эшли алмый. Менә бала туа, үзеннән үзе бер нәрсә эшли алмый. Аңар Аллаһ Тәгалә куйган әнине, имине куйган, бала имезә ул аны. Шуннан ризык керә моңар. Шунда ул пишитәдә, шунда какайда әйтә, аның алыштыралар. Әни күпме кирем кертә, атасы күпме кирем кертә. Баласы үскәч, бала әти-әнигә каршы эндәшсә, гаделсезлек килеп чыга. Әти-әни рәнҗи, әти-әни риза түгел. Нак монда да нак шулай ук. Аллаһ Тәгалә безгә әти-әнине бирде. Аллаһ бирде бит инде. Аллаһ Тәгалә әти-әнигә рәхимлек сыйфатын бирде, балага карата. Аллаһ Тәгалә безгә күзләр бирде. Кулаклар бирде, аяклар бирде. Аллаһ Тәгалә безгә кояш куйды, ай куйды. Кислород бирде. Кислородның бәясе күпме микән менә? Безнең күзнең бәясе күпме микән? Аякның бәясе күпме микән? Менә шушы без аякның или күзнең, кулакның бәясен кайчан белә башлыйбыз? Кайчан кадер белә башлыйбыз? Кайчан шушы әйберне югалтабыз?
Әзрәк кенә колак ишетми башлагач, күпме нимәт югала. Күз күрми башлагач, күпме нимәт югала. Аяклар йөрми башлагач, күпме нимәт югала. Бит бу нимәтләрне бит кем бирде? Аллаһ бирде. Ул Аллаһ Тәгаләне читкә куеп, табына башлый Гайса пәйгамбәргә. Гайса пәйгамбәр бит безгә күзләр бирмәде, колаклар бирмәде. Табына башлый сынымнарга, бутларга, ул бит безгә сынымнар бернәрсә бирмәде. Ул килеп чыга иң зур гаделсезлек. Аллаһ Тәгалә әйтә, ширк кылу ди, Аллаһ Тәгалә ди, иң зур гаделсезлек була ди. Аннан да зура гаделсезлек юк. Менә бу ширк кылу кеше үтерүдән дә зуррак гынахасы. Урлаудан да зуррак гынахасы, хамыр ишүдән дә зуррак гынахасы. Даже син 1000 кешене үтерсән, ширк дәрәҗәсенә менми гынахасы. Ширкның шул хәтле зур гынахасы аның. Потому что бу Аллаһ Тәгаләнең хакын бузу була. Әни хакын бузу бар. Бу зур гынах санала. Бу Аллаһ Тәгаләнең гынахы, нәрсәсе хакын бузу. Менә әйтәләр бит, фулан эш бит инде. Нинди гынахасы бар аның ди. Бу бит кешегә зыян китерми, арак эчми ул, урламый ул. Нинди гынахасы бар аның? Гынахасы бар шунда, Аллаһны танымый. Аллаһны танымагач, шушы нимәтләргә шөкер итми, рәхмәт әйтми. Күзләрнең нимәте бар, күзләргә шөкер итми. Колаклар өчен шөкер итми. Аяклар өчен шөкер итми. Иштәге булган агъзалар өчен Аллаһ Тәгаләгә шөкер итми. Шуның өчен ул була бузган Аллаһ Тәгаләнең хакы. Менә әйтик, Аллаһ Тәгаләнең хакын бузу, ул Аллаһка тиңдәшлек кылу, ширк кылу. Ул кафирлек була, ул мунафиклык була. Аллаһның хакын бузу була, намаз укымау шулай монда керә. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәмәү монда керә. Ураза тотмау монда керә. Мөмкинчелек булса хаҗ кылу, хаҗ кылмый икән, ул Аллаһның хакын бузу була. Аллаһ Тәгалә бу кешеләрне яратмый. Дәвам итәбез, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннакум май юшрик биллаһи фақад харрамаллаһу алейхил джаннah ва маъваху ан-нар ва ма лиз-залимин мин ансар." Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә, бер кеше Аллаһка кайсыдыр булса мәхлукны тиңдәш кылса, тахқиқ Аллаһ ул кешегә оҗмахны харам итте. Хаманың кайтачак урыны ут диде. Ахиратта залимларга ярдәмче булмас диде. Куръан-ы Кәрим 5-нче сүрә 72-нче аят. Менә безгә дәлил Куръанда. Кемдә кем Аллаһ Тәгаләгә ширк кыла икән, Аллаһ та шул кешегә иҗмахны харам кылды ди. Иҗмахка кирми бу бер кашанда. Менә дәлил Куръанда 5-нче сүрә 72-нче аят. Аллаһ та шулай дип әйтте. Анда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инналлаһа ла яғфиру ай юшрика бихи ва яғфиру ма дуна залик лиман яшаъу ва ман юшрик биллаһи фақад ифтара исман азима." Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслектә Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш тотудан башка булган гынаһларны үзе теләгән кеше өчен ярлыкый. Әмма үзенә тиңдәш тотуны ярлыкамый ди. Берәү Аллаһка тиңдәш кылса, тахқиқ ул Аллаһ Тәгаләгә олы гынаһны якты ди. Куръан-ы Кәрим 4-нче сүрә 48-нче аят. Менә дәлил. То есть доказательство Куръандан. Бөтен гынаһны кичерәм ди. Но ширкны бер кайчан да кичермим ди. Тәүбәсез. Ягъни кеше тәүбә кылса, Аллаһтан гафу сораса, ул вакытта гына кичерә. Но тәүбәсез үлеп китсә икән, ул мәңге тамакта була ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, иҗмахка керми ди. Андары ва из қала Луқману либниhi ва ху яғидуху я бунайя ла тушрик биллаһи инна ширка ла зулмун азим. Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә, Луқман Хаким алейхиссалам үз улына әйтте: "Эй улым, Аллаһка тиңдәш тотма. Әлбәттә Аллаһка тиңдәш тоту зур зулымдыр" ди. Бу Куръан Кәрим 31-нче сүрә 13-нче аят. Куръан-ы Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә.
Ягъни Аллаһ Тәгалә монда мисал китерә Лукман. Кем ул Лукман? Ул пәйгамбәр түгел. Ул була бер изге кеше, ул була бик хикмәтле кеше. Әмма Аллаһ Тәгалә аны Коръәнгә керткән. Раз Аллаһ Тәгалә шушы кешене Коръәнгә керткәч, димәк ул зирә кертми, ул безгә үрнәк итеп күрсәтә. Мисал итеп күрсәтә. Лукман үзенең улына тәрбия биргәндә ничек тәрбия бирә? Менә карагыз, Аллаһ Тәгалә безне өйрәтә, ничек балага тәрбия бирергә. Я бунайя ди. Нәрсә дигән сүз бу? Я улым ди. Урысча әйтмешлек уменьшительное ласкательное. О, сыночек дип килә урысча инде. То есть үзебезнең улыбызгамы, кызыгыбызгамы тәрбия бирергә телибез икән, нужно шундый найти выражение, чтобы ул сине тыңласын. Игътибарлы ул, то есть чтобы сиңа внимание обращать итсен. Нәрсә кирәк моның өчен? Матур сүзләр әйтергә. Обращение, матур обращение кирәк балага. Я улым, я кызым дип. Мәсәлән, ашу чыккач бит инде алай әйтеп булмый бит инде. Безнең сразу строгий анда былай дип әйтәбез, тегеләй дип әйтәбез, моны эшләмә, тегене эшләмә дип. Ул аны тыңласы килми. Ул аңар бәлки керми дә ул аны. Ул синнән куркып кына туктый ул. Аны әгәрдә матур сүзләр әйтеп, я улым, я кызым, менә булай эшләмә дип әйтсәк, менә шулай була, моны эшләсәң дип әйтсәк, ул аңар керәчәк иншаллах. Йомшаклык белән, матурлык белән инде. И һим беренче насихат Лукман Хаким әйтте үзенең улына. Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кылмады. Менә тәрбия баланы нәрсәдән башлана икән? Аллаһ Тәгаләне таныттыру белән, Аллаһ Тәгалә тиңдәш кылмау белән икән. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә турында аңар искә төшермәсәң, син Аллаһның хакын бозган буласың. Теге дөньяга баргач, кыямәт көне килгәч, улың килеп әйтер, "О әтием" дип, "Син белдең ди Аллаһ турында да нишләп миңа әйтмәдең" дип әйтер. Гунахлары күп, тамукка бара. Без үзебезнең улларыбыз өчен кайгырабыз, үзебезнең кызлар өчен кайгырабыз. Аңар машина алып бирергә мөмкин бирәбез. Квартирада Казанда алып бирәбез, главное нормально гына яшәсен. Акча да бирәбез, бәрәңгә дә тутырып җибәрәбез, иттә тутырып җибәрәбез. Бик яхшы. Бик күркәм, әмма бу дөнья өчен генә без аны өчен кайгырабыз. Дөнья өчен генә бу дөнья. Үзебезнең балалар өчен, ахират өчен кайгырганыбыз бар микән? Я улым, Аллаһ бар, Аллаһ бер, давай менә намазны өйрән әле. Менә сез уйлыйсыз, менә мин дингә ничек килдем? Мин сезгә аны сөйләдем, юкмы, истә түгел инде. Теге вакыт килгәч, 20 ничә ел элек мин Полянада теге автоколонда эшләгән идем. Мин анда эшләгән идем, теге охранник булып инде. Мин белән бергә бер механик эшләде, бер бабай. И без аны белән бергә суткага заступать иттек теге эшкә инде. Бер сутки эшләбез, 3 сутки ял итәбез инде. Ул бабай, аның артык гыйлеме да юк инде. Но ихласлы бабай. Бер какой-то иске китап алып килә иде ул. То ли дини ялалар дигән иске китап инде. Анда дугалар бар, анда Аль-Хам сүрәсе бар, бугай Фалак Нас сүрәсе бар. Теге транскрипция белән язылган инде. Ул миңа әйтте, улым ди. Аллаһ бер ул, Аллаһ бар ул ди. Давай бүген бер дуга өйрәник әле ди. Мин ул вакытта яшь. Какой монда дуга, какой монда Аллаһ. Мин дингә вообще ярагыйм. Но аның сүзе миңа күңелгә керде. Гыйлемне дә түгел бик. Йомшаклык белән, ихлас күңел белән минем өчен борчылып әйтте ул. Мин өйрәндем Аль-Хам сүрәсен, Кул хуа Ахад сүрәсен, Фалак Насны өйрәндем. Шушы сүрәне укып бирәм, чын күңелдән инде күрәм, то есть сизәм, Аллаһ Тәгаләнең ниндидер ярдәме миңа килә. Сизә башладым моны. Андары җәмгыгә йөри башладым. Андары гыйлемне теге кешеләр белән ярдәм. Мәдрәсәгә укыдым, әлхәмдүлилләh. И мин шушы бабай өчен бик рәхмәтле. Аны өчен часто мин дуга кылам. Уйлап карагыз, менә
Сез берәр кешегә изгелек кылдыгыз икән име? Сез үлеп киттегез. Шушы кеше сезнең өчен дуа кыла. Кабердә кирәк дуа. Безгә дуа кирәк булачак. Менә шуның өчен үзебезнең балаларыбызны кирәк дин белән тәрбияләргә, чтобы безгә кабергә кергәч безгә дуа барсын. Дуа баргач, дуа белән нинди плюс безгә була? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисе бар. Кашан кеше ди иҗмакка керә ди, урнаша ди. Ана киләләр фәрештәләр, алып китәләр үскә тагын зурак дәрәҗәгә иҗмакның инде. Тегесе аптыра, ни сәбәпле Аллаһ Тәгалә мине шулай итеп хөрмәтләде микән? Аңар әйтерләр, дөньяда булганда ди, синең өчен ди балалар дуа кылды ди. Шул сәбәпле ди Аллаһ Тәгалә синең дәрәҗәңне күтәрде дип әйтерләр. Иҗмакта дәрәҗә менә безнең иншаллах. Кабердә нинди файда бар? Әгәр дә кешеләрнең гөнаһлары бар икән, гөнаһлар сәбәпле анда газаплана икән, балалар безнең өчен дуа кыла икән, Аллаһ Тәгалә газапны киметә. Яисә вообще газаптан туктатырга мөмкин. Но әгәр дә кеше газапланмый икән кабердә, рәхәттә ята икән, рәхәтен арттыра. Ни өчен дуа кирәк? Үзебезнең әтинәр бар икән, алар өчен дуа кылыгыз күбрәк. Без үлгәннән соң да үзебездән соң дуачы калсын безнең өчен, балалар безнең дуа кылсыннар безнең өчен инде. Лукман Хаким менә шушыннан башланды. Аллаһка тиңдәш кылмады. Үсектә ул зур гаделсезлек ди. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисе бар. Мугаз бин Джабелдән Аллаһ аннан разый булса иде сораган Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу. Куллары өстендә Аллаһның нинди хакы бар икәнен беләсеңме ди. Ул әйтә, Аллаһ һәм аның илчесе яхшырак белүче ди. Алар өстендә Аллаһ хакы аларның аңа гына гыйбадәт куллары ди. Һәм аңа һич нәрсәне тиңдәш тотмаулары ди. Моны эшләсәләр Аллаһ өстендә кулларына карата нинди хакы бар икәнен беләсеңме ди. Аллаһ һәм аның илчесе яхшырак белүче дип әйтте. Аллаһның кулларына карата булган хакы аларны азап кылмау ди. Менә без Аллаһның куллары. Аллаһ хакы каршында безнең аның хакы Аллаһка тиңдәш кылмау. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кылмасак, Аллаһның хакы безне газапламау ди. Ягъни тамакка кертмиш, мака кертә иншаллах. Бу тема бетте. Хәзер күчәбез нәкъ шул ук тема. Но безнең милләткә кергән ширк. Бу гомуми мин аңлаттым инде, общем, нәсәл ширк, нәсәл таухид. Без әйтәбез, без татарлар, без Аллаһка табынабыз дип, бездә ширк юк. Ширк моннан алыр, муеннан алыр. Безнең тормышта тулган алар. Әнәсә монда кергән. Бу мин китап алып килдем, зур гынаһлар дигән, менә мондай. Бик яхшы китап. Бу инде Осман Исхакый моның авторы. Беләсездер инде, Татарстан муфти булган элеке. Менә шуннан мин укыйм, сезгә гыйлем бирәм. Бик яхшы китап инде. Йолдызларга карап киләчәкне әйтү. Гороскоплар. Бар бит гороскоплар. Алар бит дөнья тулган. Радионы ачабыз, гороскоп әйтә. Гәҗиттә гороскоплар күп. Менә шушы китапта язылган яшеренне белү бер Аллаһка гына хас. Яшер әйберне белү. Аны фәрештәләр дә, пәйгамбәрләр дә белмиләр ди. Скрыто инде. Кем яшеренне беләм дип күрәзәчелек итә икән, ул имансыз, ялганчы һәм шайтаннарның дусларыннан булган бер зат була ди. Ягъни обычно бит инде күрәзәчеләр, сихерчеләр, багучылар, Ванга була монда, Нострадамус була монда. Киләчәкне әйтәләр. Хәзер дә ул теге WhatsApp-тан килгәли, кемдер җибәрә анда, җибәргәлиләр анда. Ванганың нәрсә предсказаниялар. Әгәр дә бу Вангамы или Нострадамус или башка кеме киләчәкне беләм дип әйтә икән, ул вакытта Аллаһка күферлек кылды.
Küfрлек кылды. Аллаһ Тәгалә Кур'анда әйтә, иртәгә нәрсә булганын әле кеше белми. Бу эше будущее әйтеп куя инде безгә. Белмиләр, беркем белми аны. Аны Аллаһ кына белә. Андары дәвам итәбез, үзен мусулман дип санаган кешегә күрәзәчеләргә барырга, алардан нәрсә булса да сорарга катгый рәвештә тыела. Күрәзәче. Народный целитель дип атыйлар аны. Күрәзәче, народный целитель буламы һәм башкамы, әгәр дә ул связан икән җиннәр белән, ул сихерче була. Алар бит язмыйлар бит, мин такой-то сихерче, миңа килегез дип реклама бирмиләр бит алар. Вот такой-то колдун там лечит такого-то дип чыкмый бит андый. Нәрсә дип чыга? Народный целитель дип чыга. Анда нәрсә дип анда чыга? Ну, обычный күрәзәче дип әйтәбез без аларны инде. То есть матур сүз белән алыштырган. Теге шайтан ул гынахны матур итеп күрсәтә. Хәмер ишүне инде, это как культура дип күрсәтә безгә. Матур итеп хәмерне шу инде. Күрәзәчелекне күрсәтә, тоже матур сүзләр белән күрсәтә. На самом деле это асылда сихер. Асылда җиннәр белән связьгә керү. Менә сез уйлыйсыз, күрәзәче ничек күрәзәче була ул? Беләсезме сез аның ничек була ул? Мин бер галимның китабын укыганы бар инде. Бер ученый китапта язган, сихерче ничек сихерче була ул? Или күрәзәче ничек күрәзәче була? Кап-караңгы бүлмәдә шакыра җиннәрне. Андый бар бит әле, менә яңа елда балалар балот ситәләр теге. Дух Высоцкого, приди сюда дип. Бар бит андай нәрсәләр. Дух Высоцкого килә, но ул Дух Высоцкого түгел. Ул шайтан, җин. Әйтә, мин Дух Высоцкого ди. Нәрсә кирәк дип сорый инде. Бу җин шайтан, бу ялганы. Дух Высоцкого уже кабердә ул, монда чыкмый ул. Ул үзенең анда өлешен алган инде. Монда чыкмый, монда килми ул беркайчан. Анда имеш-мимешләр бар бит әле, анда 40 көндә анда җан монда кайтып йөри, анда дугалар эзләп ди. Бу дөрес түгел, бу аңар дәлил юк. Бу имеш-мимеш кенә халыктан чыккан әйбер генә, бу әйбер юк ул диндә. Куръанда да килми ул, хадисләрдә дә килми ул, монда әйбер. Именно бу сихерче аны чакыргач килә самый главный җин. Менә монса килмәс дип әйтәбез, килмәснең бар җиннәрнең мер дип әйтәбез инде. Килә дә шушы сихерчегә күрәзәчегә әйтә, нәрсә кирәк дип. Ләкин миңа ярдәм кирәк ди. И бу самый главный җин куя бер җинне аңар хезмәт кылырга инде. И бу җин аның кулы була. Шушы сихерченең инде. Аңар булыша. И ул аңа нәрсә куша, шуны эшли. Ничек алар сихерлиләр соң? Алар кодировка ясыйлар инде. Тин белән ясыйлар анда төрле нәрсәләр өреп, шушы тиннәргә инде Куръанда Аллаһ та шулай дип әйтә. Шушы теге җинне җибәрә теге кешегә. И кодировка ясый ракка буламы? Авыртуга буламы? Или сумасшествиега буламы? Җин йөри артыннан да и раз кирип китә эченә. На сумасшествие булса, монда бер точка бар инде, шунда бездә. Шушы бер точкага баса да икшә аңгырая. И моны медицинский аппарат белән дәвалап булмый, 100% моны кирәк именно эшкәргә генә инде. Аллаһның сүзләре белән. И то әле зак эшкәргә кирәк моңар. Көне буе аны Куръанда тыңларга кирәктер. Кемдер рак авырту белән авырта, шушы җин аркылы даже может. Шуның өчен авыртулар ике төрле бар, медицина ягыннан да һәм җин ягыннан да инде. Менә бу җин килә бушка булышмый күрәзәчегә. Ул куша Аллаһ Тәгаләгә ширк кылырга. Яни яисә берәр нинди курбан чаларга, берәр нинди сыным ризалыгы өчен. Яисә кемгәдер табынырга. Аны эшләгәннән соңына җиннәр, шайтаннар моңа булыша башлый. Менә күрәзәче, сихерче, алар үзләре күфрлектә, алар үзләре табыналар шайтанларга, Аллаһка түгел. Хәтта ул намаз укыса да андыйлар да бар. Үзе намаз укый, но җиннәр белән связьгә керә, бу да сихерче, бу да күрәзәче, аның намазы кабул булмый. Әйтәр бит, но бит ул намаз укый ди, мәчет салган ди. Нинди файда бар аның? Мәчет салуына, әгәр ул җиннәргә табына икән, Аллаһка түгел. Андары Мухаммад пәйгамбәр әйтте: "Мен әтә гаррафан фасаlahu ан шай'ин
Ләм юқбал лаху салатан 40 ләйлә. Әгәр берәү күрәзәчегә барып, аннан берәр нәрсә хакында сораса, ул кешенең 40 төн һәм көн намазы кабул булмас. Моны Муслим сахих хадис китерә. Муслим җинтыганнан алынган хадис. Менә әгәр дә берәр кеше күрәзәчегә, сихерчегә бара икән, 40 көнне намазы кабул булмый ди. Икенче хадистә килә: әгәр берәү юрачы яки күрәзәче янына барып, аның әйткәненә шанса, чынлыкта ул Мөхәммәдкә саллаллаһу алейһи ва сәллям индерелгәнгә имансыз калды ди, имансыз булды ди. Ягъни беренчесе килде, просто сорады гына, шанмады. Аның 40 көнне намазы кабул булмый. Икенчесе килде, шанды, ул уже диннән чыгып китте. Уже кафир булды. Алла сакласын, тәүбә кылырга кирәк, яңадан дингә керергә кирәк. Шуның өчен күрәзәчегә барырга, багучыга барырга ул харам ярамый. Андары тагын тема бар, бити, тылсым һәм җипләр тагу дигән. Бу да харам. Мәсәлән, тылсым, монда тагасын, талисман дип аталайын димме? Нинди ният белән сиңа тагасын? Тагасын бәла казан сакласын дип. Тагасын мәсәлән җиннәрдән сакласын дип. Җиннәрдән саклый кем? Аллаһ. Син шушы битигә, шушы тылсымга бирәсең Аллаһ Тәгаләнең сифатын. Син Аллаһ Тәгалә тиңдәш кылган буласың. Яндары тагын бер тема. Ул безнең тоже дөньяда тулган хурафатларга шану, шымлану дип килә. Кай берәүләрнең тормышында шымлану, шикләнү, юраулар тулып ята. Алай гына түгел, һәр ырым хәрәкәтне төшкерү, yetkерүне ниндидер хурафатка бәйлиләр. Нәрсәгә дә булса юрыйлар. Иртән караватның кайсы ягыннан, кайсы аяктан торып басудан башлап, кем дәвамында ниләр кыллары, нәрсәләр күрүләре, ничек ятып йоклаулары барысы да диярлек ниндидер юрау, ышануларга барып тоташа. Кайсы яктан караваттан туру мәсәлән, уң яктанмы, сул яктанмы, уң аяк беләнме, сул аяк беләнме, бу да хурафатка керә. Кулны монда куярга ярамый, янин үлә. Баганы артлы чыгарга ярамый, бәла каза килә. Карап си үтте, чыгара ярамый, бәла каза килә. Чем виноват те карапси? Карапси нинди зыян китерә ала сиңа? Зыян китерә алмый сиңа. Бездә өебездә күпме карапси яшәде, бер ни бәла каза килмәде, әлхәмдүлиллаһ. Карапси монда причем синең теге судьбага влиять итми ул син. Кайбер җирләрдә бар шундый әйбер. Яңа өйләнешүчеләр менә өйләнделәр икән, никах булды икән, или туй бара икән. Киләләр басмага. Басмада куелган бер теге трос. Шунда йозак киләләр. Йозак киләләр. Ни өчен киләләр аны? Мин аны үзем белмим ни өчен киләләр, но опять-таки Аллаһка тиңдәш кылалар бит. Киләләр безнең теге бергә турулары озаграк булсын дип микән? Бәлки шундый ниятә белән. Бикләп куялар. Ну, йозакны куйдың, ну, синең судьбага ничек влиять итә ул? Ул бит йозак. Ул бит неодушевленный предмет. Аны утка ташасаң да ул сиңа ярдәм итми бит ул. Аны үзе дә уттан чыга алмый бит ул. Менә кешенең теге внушение, аңгыраю менә шундый әйберләр белән тулган, шундый әйберләр белән инде. Чтобы яшьләр озаграк теге парлар яшәр өчен, теге бергә инде. Чтоб разводлар булмасын өчен Аллаһ Тәгаләнең закон үтәргә кирәк. Аллаһ та куйган ир хакы, хатын хакы. Аллаһ Тәгалә кушкан хакын үтә. Всё, зак яшәрсең, бергә яшә иншаллах. Гомер бу яшәсең алым белән иншаллах. Хакын бозыла икән, что толку синең менә бу йозакны үзүнең, бер ни файдасы юк. Так, дәвам итәбез. Күп җирләрдә ишек тупсасы аша кул биреп күрешүне гунах дәрәҗәсендә күрәләр. Менә күп җирләрдә ишек тупсасы аша. Ишек тупса бар бит әле. Күреште икән. И всё, без уйлыйбыз, всё, безгә нәрсә була хәзер. Юк. Аңар шану зур гунахка керә. Иске йортның нигез ташын, нигез балчыгы кабат файдалануда кешеләргә зыян китерә дип уйлыйлар. Иске йортның нигез ташын мәсәлән зыян китерә дип уйлыйлар ди.
Анда тагын бер кызык шундай. Сирень, кайын, чыршы агачлары утыртырга ярамый диләр. Бармы ул сездә? Сирень, кайын, чыршы агачлары утыртырга ярамый. Ни өчен ярамый? Имеш, кайын утыртсаң гомер буе саргаеп яшисең. Чыршы утыртсаң, шул чыршы синең буе булып үсеп җиткәч, син үләсең. Менә бит нәсәкә кеше ышана. Так, монда нәрсә әйткән? Сирень, кайын, сиреньне белмим, монда язмаган. Мин ул тема бик тонкий кермәдем монда. Белмим ансын. Монда нәрсә язганны сезгә укыйм. Мин күп әйберләрне белеп бетермим, просто монда язган. Ул как раз туры килә бит безнең тормышка инде. Так, на шундый шанулар, сәбәпсез куркулар, шымланулар безнең тормышта шактый зур урын алып тора дигән. Икенче төрле әйткәндә, хурафатларга, ырымнарга ышану хатта дин дәрәҗәсендә яши дисәк артык булмас дигән инде. Дин дәрәҗәсендә. Кешеләр үзләре курка торган нәрсәләрдән, үлемнән, бәла казалардан, сырхаулардан, хурафат, ырымнар белән сакланырга тырышалар. Ише шундый әйбер бар, бездә дә бар ул. Мәйт үлде икән, ята мәйт. Мәйткә мөрәҗәгать итәр, бездән бәхетне алып китмә инде ди. Бармы ул сездә, юкмы? Мәйт ул безгә бәхет бирмәде, ул бәхетне алып китәргә. Бәхет ул мәйтнең кулында түгел ул. Бәхет Аллаһның кулында. Аллаһ Тәгалә бәхетне кайчан бирә? Кайчан кеше дингә баса? Кайчан кеше Аллаһка буйсына, менә бәхет андары бирә Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгаләдән ерак икән, Аллаһ Тәгалә ничек бәхет бирсен сиңа? И кеше Аллаһка ышанмагач, җин юк барларга менә шуны ышана. Потому что дини гыйлем юк. Так, андары бик күпләр үзләрен мусламан дип санасалар да, башлыча дин белән түгел, хурафатлар белән яшиләр. Һәм хурафатларга ышану аларның каннарына бик нык сеңгән дигән. Халыкка ырымларның икенче төрлекләре дә күзәтелә. Әйтик, мәйтне озаткан вакытта ике тәнинкәнең берсенә он, икенчесенә ярма салып куялар. Монда бармы, юкмы? Бездә бар. Алхамдулилlah. Менә мәйтне озаткан вакытта ике тәнинкәнең берсен он, икенчесенә ярма салып куялар. Имеш мәйт йорттагы ризыкны, бәрәкәтне алып китмәсен дип. Бу эшләү харам, зур харам, бу ширк була. Андары мәйтнең кәфенлегенә күкрәк турысында җавап нәмән бер китеп куялар. Шуның ярдәмендә ул кабердә фәрештәләрнең сорауларына дөрес җавап бирә алыр дип шаналар. Кызык инде ул теге. Кеше гомер буе динсез яшәде, арак эчеп бирде. Монда аны шпаргалка тыктылар. Шпаргалка укый да иҗмәгә керә. Бу, во-первых, теге дөньяга чыккач, теге дөнья кардинально бу дөньядан отличаться итә. Кардинально вообще. Ул икенче дөнья. Анда фәрештәләр киләләр. И син эш сорауга җавап бирә аласың. Шул вакытта аны кайчан син дин тоткан булсаң. Анда кабергә кергәч ике фәрештә килә. Алар бик строгий экзаменатор дип килә инде. Бик строгий. Бу дөньяда бик строгийлардан куркабыз. Анда киләләр алар, мәйтне утырталар. Раббың кем дип сорыйлар. Динең нинди дип сорыйлар, пәйгамбәрең кем дип сорыйлар. И бу шушы җавап нәмәне дә укысак, якласак, файдасы булмый аның. Пока син Аллаһка ышанмыйсың, пока син динне үтәмисең, пока син Пәйгамбәр саллаллаһу артыннан сүннәтен үтәмичә бармыйсың. Син анда җавап бирә алмыйсың, экзамен бирә алмыйсың. Менә кабердә имтихан бар, экзамен бар. Раббың кем, динең дип пәйгамбәрең кем? Әгәр дә кеше намаз укыган булса, ураза тоткан булса, Аллаһка нык ышанган булса, харамнардан сакланган булса, ягъни 5 багана динен тоткан булса, ислам динен инде. Андары Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу сүннәтен үтәгән булса, җавапны бирә. Раббым Аллаһ динем ислам, Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу дип әйтә, җавап бирә. Әкем моны үтәми икән, мин белмим дип әйтә. Мунафик дип әйтә, мин ишеттем, нәрсәләр халык әйтте, но әйтә алмый. Потому что
гамал юк, тегенә гамал кирәк. Тегенә изгелек кирәк. Җавап бирә алмый. Монда шпаргал кына тыгып укып кына булмый аны. Андары егетләрне армияга затканда идәнгә бодай сибәләр. Ике кисәк ипи алып, аны саклара алып куялар. Бу егетнең ризыгы өзелмәсен, ул армиядан исән имин әйләнеп кайтсын дигән ният белән эшләнә. Бу да Аллаһка тиңдәш кылу була, бу да ширк була. Кайбер гаиләләрнең абзарында бауга асылган тишекле таш саклана. Абзарда тишекле таш саклана. Сездә юкмы ул? Монысы мал туар күп булып, үрчесен өчен инде эшлиләр моны. Бер ничә елы инде ул булган, күптән булды, бер 20 еллык булган микән инде ул. Теге базарга киләм, базарда бер белгән кеше очрады инде. Ул анда галошлар сата, шундый аяк киемнәр сата инде. Бер вакыт аннан нәрсәдер галош алган булганмын инде. Икенче тапкыр килдем аларга. Ул әйтә, "Әйдә килмә дә, синең кулың җиңел ди, синнән соң сразу бик күп кеше килде ди аларга" ди. Моңар шаны да дөрес түгел. Мин монда причем? Минем кулым җиңел түгел, бу Аллаһ Тәгалә күпме язган кешегә ризык шул хәтле генә була аңар. Базарда тора икән, аңар Аллаһ та шул көндә күпме язган ризык шул хәтле генә була. Артыгы да булмый, киме дә булмый. Шуның өчен мусламан кеше аны белә, ризык өчен кайгырмый. Ул просто сәбәбен генә кыла. Кем диннең гыйлеме юк икән, ул кайгыра ризык өчен. Миңа бүген сөйдә үтмәде бит ди. Хәтта аңар күпмедер крем керде бит инде. Аңар җитәрлек. Син Аллаһка рәхмәт әйт. Шөкер кыл. Так, андары өйгә бәхетсезлек кермәсен өчен баскычка ат дагасы кадаклап куялар дигән. Андыйлар бар, даже абыстайларда бар әле ул. Ул гына түгел. Мәсәлән, әйтәсен, ярамый бит, алып куйыз дигән. Ну бит безнең элекке әби бабайларның килә бит ди. Ну нинди элекке әби бабайлардан килә? Да бездә ди бер хәзрәт әйтә, әби бабай кайчандыр булабыз. Безнең дә сүзен кемгәдер әйтәсе була бит инде. Ну бит хәзрәт әйтә, бер хәзрәт әби бабайның сүзен тыңлау дигән сүз гыйлемне, әби бабайның сүзен тыңларга кирәк, гыйлемсез түгел. Мәсәлән, бабай арак эчте икән, син дә эчәргә тиеш түгел, килеп чыга монда. Мәсәлән, безнең элекке бабайлардан кем була галимнар? Беләсезме? Марҗани. Бар бит име Марҗани, галим. Татарларның мусулман дин буенча инде. 100 елдан артык элек яшәгән инде. Ризадин бин Фахретдин, шулай бит. Менә карагыз шушы китапларны укыгыз, пожалуйста. Анда андый әйберләр бармы? Юк, андый әйберләр. Наоборот, үзләре мондый хөрәфәтләргә каршы көрәшкәннәр. Так. Андары яз көне чәчүгә чыккач, буразналарга тавык йомыркасы тәгәрәтәләр. Шулай иткәч, уңыш мул була дип ышаналар. Монда Татарстанда бар дип әйтәләр инде. Монда юктыр ул бәлки. Яз көне чәчүгә чыккач, буразнага тавык йомыркасын тәгәрәтәләр. Шулай иткәч, уңыш мул була дип. Уңыш мул булсын өчен зәкатын түләргә кирәк. Зәкатын түлә. Уннан бер өлешен. Рәхмәт әйт Аллаһ Тәгаләгә шушы ризыкны биргән өчен. Аллаһ Тәгалә бирер сиңа иншаллах. Йомырканы тәгәрәтеп, сиңа нәрсә килеп, нәрсә була анда сиңа. Булар хурафат ырымнарның кайберләре генә дигән. Шуныкта алар бик күп. Ризадин бин Фахретдин әйткәндәй, сөйләнгәннәре бер булса, сөйләнмәгәннәре 1000 дип килә инде. Кемдер әйтергә мөмкин, шундый нәрсәләргә ышануның кемгә нинди зыяны бар дип. Ну, мәсәлән, кешене үтерсә понятно. Это понятно. Халык кеше аны инде, ул бик каты зыян китерде. Урла бик каты зыян китерә. Зина бик каты зыян китерә, шулай бит инде. Риба бик каты зыян китерә, процент белән инде шөгыльләнү. Но мондый нәрсәләргә ышануга нинди зыяны бар дип кеше уйлый, ул бит инде күренми бит ул. Әнә сәдип әйткән зыяны бар ди. Хамыл зыян гаят зур. Хурафаткә ышану аркасында мусулманның иң зур байлыгы булган иманына, диненә зыян килә. Иманына, диненә зыян килә дигән.
Төгелерәк итеп әйткәндә, ул имансыз кала. Мәңге тамакта була. Чөнки иман белән хурафат бер-берсен юкка чыгара торган ике төшенчә. Яки иман бар, хурафаты юк. Яки хурафаты бар, иманы юк. Одно из двух инде. Ислам иманы булган кешедә хурафатка урын юк. Хурафатка ышанган кешенең иманы юкка чыга. Ислам дине буенча иманны булуының бер шарты тагдирның Аллаһ Тәгаләдән икәненә ышану. Тагдир бар, язмыш, судьба дип әйтелә. Аллаһ Тәгалә тагдир итеп безнең 50 мең ел дөньяны баракка китергәнче уже язмышын язган. Анда ана карнында да безнең язмыш итеп языла. Әҗәле дә языла безнең ана карнында булганда. Безнең ризыгыбыз языла, безнең гамәлләребез языла, бәхетлеме яисә бәхетсез буламы аны язылган инде. Шул исәптән әҗәл сәгатендә билгеләп куйган һәм тагдире бары тик ул гына үзгәртә ала дигән. Менә шуның өчен ахырында әйтәм инде, нәтиҗә ясап әйтәбез. Безнең бар ислам динебез, бар Коръән, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу аның хадисләре, сүннәте. Шушы Коръән полностью тулган таухид белән. Таухид Аллаһны бер дип тану, шуңар гел чакыра. Ширктан тыя бик каты. Аңар керә күрмәгез ди, бәхетсез буласыз ди. Бу дөньяда да һәм теге дөньяда да ди. Аллаһ Тәгалә. Керә күрмәгез онда ди. Менә бу үткән әйберләр мин сезгә сөйләдем. Аллаһ Тәгалә шушы сөйләгән әйберләрне кабул итсен. Инде безне Аллаһ Тәгалә шушы ширклардан сакласын. Чөнки Коръәндә Ибраһим пәйгамбәрнең дугасы бар. Рабби җнубни ва бания ан нa'будал аснам. Нәрсә дип әйтә? Раббыбыз Аллаһ минем теге улларымны, балаларымны, нәселләремне путка табудан сакла. Ширктан сакла дип сораган. Кем сораган бу? Ибраһим пәйгамбәр, Аллаһ Тәгалә аны бик каты ярата. Аның исеме дә Халил исеме алган. Аллаһ каршында ул бик зур дәрәҗәдә ул таухидка чакырган, ширктан тыйган. Шуңар карамастан курыккан үзе өчен, курыккан балалар өчен. Чөнки ширкның аның фитнәсе көчле. Мәсәл фитнә искушение. Көчле аны фитнәсе. Ни өчен? Чөнки сыным путлар алар күренә. Икеше аңар табына, икеше күренгән әйбергә табынырга ярата. Аллаһ күренми. Шуның өчен бу ширк ул фитнә безгә санала. Фитнә керә менә мондый әйберләр. Алай гына түгел, бер вакыт, бер 10 ел элек булган микән инде ул, Булгарга барган идек. Теге экскурсия алып бардык инде. Экскурсия барганда әйтеп үттем анда баручыларга. Анда шундый әйберләр бар, анда бара күрмәгез, аны эшли күрмәгез. Анда ниндидер багана аркылы әйләнүләр бар. Анда желание загадывать итүләре бар. Бу да ширкка керә анда. Ниндидер корбан чалулары бар. Әйтеп кенә бетергән идем, анда автобус белән төштек, киттеләр, шунда гына кайдана башладылар. Потому что ширкның нәрсәсе, фитнәсе көчле. Әйтеп торасың, бар эшли тора кеше. Тартау аңар, тартылау аңар. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә сакласын моны әйберләрдән инде. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.